Нурлатта ижади гаилә фестивале үтте. Төрле милләтләрнең 16 гаиләсе үз нәсел шәҗәрәсен, гореф-гадәт традицияләрен, милли ризыкларын тәкъдим итте. Нур татар мәдәнияте үзәге китапханәчесе Ләйсән Юсупова табиб ролендә. Гырфановлар гаиләсенә теләктәшлек йөзеннән авылдашлары башкарган җырга сәхнәләштерелгән күренештә катнаша. Нәсел җепләрен саклап калу бу бик зур эш. Минем җырымда да, әти турында. Кәкре Атау авылыннан Закировлар гаиләсе дә осталыкка маһир. Нәселдән нәселгә күчкән җырчы 2 гаилә безнең кушылган. Мамак авылы биючеләренә аякларын яздыру өчен музыка да кирәкми. Андреяновлар гаиләсе туганнары белән бергәләп рус халкының гореф-гадәтләрен, йолаларын күрсәтте. Районыбызда бик матур гаиләләр бар. Шуның өчен без бүген аларны күрсәтергә булдык. Каравыл тауыннан Людмила Макарова фестивальнең иң өлкән катнашучысы. Татарча шигырьләр сөйли, чуаш ризыкларын оста итеп әзерли. Өч телдә сөйләү белән тамашачы игътибарын җәлеп итте. Макаровлар иҗади гаилә номинациясендә беренче урында. Төшләремдә күрдем әнисене. Күзлек киеп, җепләр сайлысын. Авырлыкта узган тормышынны уйлап, кем генә җырлар кайдысын. Аманяповлар гаиләсе визит карточкасын мавыктыргыч итеп әзерләгән. Биредә бик җиңүгә багышланган күренешләр, буыннар чылбыры тирән чагылыш тапкан. Милли ризыклар үткәннәрне хәзер белән таштырган традицияләр, нәсел шәҗәрәсе, гаилә кыйммәтләре. Нурлатта мондый фестиваль беренче тапкыр үтте. Тик соңгысы түгел. Һәр гаиләнең чыгышы кабатланмас үзенчәлекле. Фестиваль Нурлатта күп милләтле халыкның бердәм гаилә булып дус тату яшәвен янә бер кат раслады. Харис Мөхәммәтов, Зөлфия Галиуллина, Ярослав Казаков, Татарстан яңалыклары, Нурлат.